аспирантурада укыган вакыт иде. Хәдичәт мине бик зур кеше дип чын күңеленнән ышана иде. Һәм узган заманнарны сөйләшергә дип без капка күләгәсендәге эскәмиядә утыргалы идек. Бер вакыт ни җүләрлек килгәндер, мин Хәдичәттидән сорый куйдым. Хәдичәтти, син яшь вакытында җырлый идеңме? Нигә җырламаска? Бик җырлый торган идем. Хәдичәтти, шул җырларның берсен генә булса да хәтерләмисеңме? Мин блокнотымны, карандашымны алдым. Ник хәтерләмәскә? Бик хәтерлим. Хәдичәтти берсен генә җырлап күрсәтте. Һәм мин үз гомеремдә беренче тапкыр Хәдичәттинең 80-гә җиткән карчыкның яшьләр шәкерт тавышын, хикмәтле сүзләрен ишетеп таң калдым. Ул булай җырлады. Әйя агач, яшең күпме, түгелгән яфрагың күпме, минем күк хәсрәтең күпме, дип сорыйм агачлардан. Минем кинәт күңелем тулды. Ике малайын югалткан җылда Хәдичәтти белән без урманда утын әзерләгән идек. Һәм ул бик ишкына карт имән янына килеп, сүзсез калып имән башына карап тора иде. Ул агачлар белән серләшкән икән. Бу юлларның кандалы шигыре икән мин әле ул вакытта белми идем. Китапханәдә шул шигырьгә юлыккач, минем авылга кайтасым. Һәм Хәдичәтти белән тагын бер кат сөйләшәсем килде.